Һөнәри һәм кешелекле бурычларын барысы да үтәде. Казанның 175 номерлы гимназиясе укытучылары турында Россия президенты сүзләре белән бүгенге тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Алдагы минутларда. Куркыныч мизгилләрендә нәрсә эшләргә һәм пошаманлык дәрәҗәсен ничек киметергә? Профессионаллар киңәшләре. Do you speak English? Ни өчен мәгариф процессында чит телләр зур әһәмияткә ия? Кадрларның файдасы, икътисад һәм сәнәгать өчен белгечләр әзерләү ничек үтә? Укучыларын якларга әзер иделәр. Россия президенты Казанның 175 номерлы гимназия укытучыларын һәм хезмәткәрләрен бүләкләргә тәкъдим итте. Дәүләт башлыгы билгеләп үткәнчә, 11 май көнне уку йортында булган ату вакытында үз тәрбияләнүчеләрен укытучылар якларга әзер иде. Фаҗига нәтиҗәсендә 9 гомер өзелеп китте. 7 бала һәм 2 укытучы, 20дән артык кеше яраланды. Мәктәп администрациясенең һәм укытучыларның көйле гамәлләре тагын да зур югалтулар булдырмаска мөмкинлек бирде. Алар үз укучыларын яклауга күкрәкләре белән басты, балаларны гәүдәләре белән каплады, дип билгеләп үтте Владимир Путин һәм гимназия хезмәткәрләрен бүләкләргә тәкъдим итте. Знаю, что многие учителя в страшные минуты нападения, когда в здании звучали выстрелы, стояли у входа в классы и были готовы бороться, защищать своих учеников, своих воспитанников. Затем помогали им выбраться из гимназии, укрыться в безопасном месте. Никто не покинул свой пост. Все исполнили свой профессиональный долг и человеческий долг. Я прошу внести предложение о награждении государственными наградами учителей и других сотрудников гимназии. Зыян күргән мәктәп укучылары һәм ата-аналар белән психологлар зур эш алып бардылар. Әле дә алып баралар. Алар укытучылар, табиблар кебек үк фаҗиганың алдынгы позицияләрендә булдылар. Аларның ярдәменнән башка җәрәхәтләнгәннәр саны күбрәк булыр иде, чөнки психик яктан яралану беренче минутларда ук күренми, еш кына алар соңрак ачылырга мөмкин. Беренче һәм аннан соңгы көннәрдә эшкә төрле хезмәт психологлары кушылды. Федераль гадәттән тыш хәлләр министрлыгыннан да, психологик ярдәм күрсәтү үзәкләреннән дә. Хәер, бездә алар җитәрлек. Әмма андый минутларда мәктәпләрдә психология фәненә әз игътибар бирелә дигән фикер килә. Бу бит һәр бала өчен, бигрәк тә яшь үсмерләр өчен мөһим. Психологик әзерлек булдыру, биология яки тормыш эшчәнлеге куркынычсызлыгы нигезләрен өйрәнү кебек үк кирәк. Өлкәннәр тормышында бу бик зарур фактор. Хәлне бәяли белергә, дөрес эш итәргә, кайчакта исән калу өчен. Надия Кадимова психологлардан мөһим киңәшләр алды. Бүгенге тынгысыз заманда психолог ярдәменең кирәклеге бәхәссез. Ләкин халыкта бу өлкәгә карата күп кенә стереотиплар да яшәп килә. Үсенте психологик, педагогик тернәкләндерү үзәгенең экспертлары бу өлкәдә бик мөһим эш алып баралар. Инде 25 ел алар мәгариф системасындагы кешеләргә барлыкка килгән проблемаларын тишергә, борчу кайгыларыннан арынырга ярдәм итәләр. 17 ел эш тәҗрибәсе булган клиник психолог Дарья Охотникова балаларның күңел халәтенә, үз-үзен тотышына иң зур йогынтыны нәкъ менә әти-әнисе ясавына сызыклады. Безнең клиентлар ул тумыштан алып 18 яшькә кадәрге балалар. Аларның әти-әниләре, укытучылар да консультация алырга килә. Психологларга методик, мәгълүмати ярдәм сорап мөрәҗәгать итә алалар. Гел үзгәреп торган заманда баланы тулы канлы кеше итеп тәрбияләү өчен тормышында очраган барлык вакыйгаларны дөрес аңлау, кабул итү һәм курыкмый яшәү өчен иң беренче чиратта бу юнәлештә эшләгән алдынгы психологлар белән аралашырга кирәк. Алар үз чиратында әти-әниләргә балалар белән дөрес аралашу юлларын өйрәтәләр. Бала үзенең борчуларын бары тик әти-әнисе белән генә түгел, теләсә кайсы әһәмиятле олы кешегә сөйли ала. Иң мөһиме ул кеше баланың уй кичерешләрен түбән бәяләмәя, чын күңелдән ярдәм итеп баланың сүзләрен аңлый алырга тиеш. Соңгы вакыйгалардан соң күп кенә әти-әниләрнең күңелендә шик барлыкка килгән. Читтән күзәткәндә бернинди проблемасы юк кебек баланың күңелендә нәрсә барын ничек белергә? Депрессияның нинди ал шартлары бар? Алар шактый танылган, ал шартларының режимы бозылу.
Йокының кимеуе яки артык озынаюы яшөсмерләр 12-16 сәгать йоклый, ләкин йокысы туймаска мөмкин. Монда шулай ук аппетит бозылу, гадәти тормыш рәвешенең үзгәрүе, укудагы өлгерештең кимеуе дә керә. Әгәр бу билгеләр 2 атнадан да артык дәвам итсә, бу депрессияның беренче билгеләре булырга мөмкин. Потенциальный убийцу, к сожалению. Кызганычка каршы потенциаль үтерүчене билгеләү мөмкин түгел. Агрессия акты кылырга яки физик көч кулланырга сәләтле кешеләрне ачыклый торган төгәл методикалар юк. Андый юлга басырга кешене төрле факторлар этәрә ала. Ата-ана һәм бала мөнәсәбәтләренең үзенчәлекләре, ата-аналар еш кына баласын ишетми, аның проблемаларын кабул итми. Шулай ук сыйныфта баланың социаль изоляциясе шартларында булуда йогынты ясый. Бу һәр вакытта да буллинг түгел, рәнҗетүдә дә эш түгел. Сыйныфташлары аны башка сәбәпләр аркасында да кабул итмәскә мөмкин. Социаль челтәрләр тормышыбызны тулайым урап алдылар. Бик күп яшүсмерләр вакытларын нәкъ менә компьютер экраннары артында уздыра. Психолог фикеренчә, нәкъ менә интернетта балалар үзләренең чын барлыгын онытып, ясалма тормыш моделендә яшәү мөмкинлегеннән файдаланалар. Если ребенок... Әгәр бала үзен тапмаган икән, ул кире кагылганнар социаль ролен сайлый. Балага аны канәгатьләндерә торган билгеле бер рольне табу мөһим. Еш кына ул интернетка мөрәҗәгать итә. Анда ул үзен үтерүчләр белән идентификациялый башлый. Ул аны көчле, кабул ителгән булырга мөмкинлек бирә. Ниһаять, аны да ишетәчәкләр. Бала интернетта кем булырга теләсә, шул була. Куркыныч вакыйгаларны балалар дөрес кабул итсен, үткәреп җибәрсен өчен әти-әниләргә үз өстендә күп эшләргә кирәк. Чөнки беренче булып бала борчыган сорауларын аларга бирәчәк. Мы всегда говорим, что... Без һәр вакыт әйтә калабыз. Иң беренче чиратта ата-ана үзенә ярдәм итәргә тиеш. Чөнки әгәр ата-ана тыныч булса, алар тотрыклы да була. Ул бу тема турында фикер алыша ала. Шундый очракта балага җиңелрәк булачак. Бигрәк тә кечкенә бала, ул вакыйгадан түгел, мәгълүматтан курка. Аның әле тормыш тәҗрибәсе юк, ул аңламаска да мөмкин. Әти-әнисенең борчылуы аркасында куркып калачак. Үсенте психологик үзәгеннән кала республикада тагын укытучылар һәм укучылар мөрәҗәгать итә ала торган 26 психологик үзәк эшләп килә. Бүген чит тел белү кирәклеге шик уятмый. Аны һәр укучы да, ата-ана да аңлый. Күпчелек балалар инглиз, немец яки кытай телләрен өйрәнергә вакыт бирә. Мөстәкыйль рәвештә я репетиторлар ярдәмендә. Хәзер мәктәпләрдә 2 чит тел өйрәнү кертелгән, әмма Татарстан тагын да алда барырга ниятли. Республикада полилингваль белем алу аерым урын алып тора. Кызганыч, чит телне укытуның сыйфаты мактанырлык хәлдә түгел. Сүз махсуслаштырылган мәктәпләр турында түгел, гадиләр турында бара. Укытучылар җитмәү, бигрәк тә авыл йортларында белем бирү сыйфаты булар барысы да балаларга телләрне тирән итеп өйрәнергә мөмкинлек бирми, хәтта ки яхшы сөйләшәм дигән дәрәҗәдә дә. Бу мәсьәләнең шишелү мөмкинлекләрен, шулай ук башка дисциплиналар белән интеграция мәсьәләләрен чит тел укытучылар форумында хәл итәргә тырыштылар. Татарстанда чит телне белем бирүнең киләчәге нинди? Сорауга җавапны Гөльяна Сибулина эзләде. Татарстанда чит телләр укытучылары форумының 3нче пленар утырышы узды. Ул традицион рәвештә һәр ел Мәгариф һәм фән министры катнашында үткәрелә. Быел да республикадагы чит телле белем бирүнең торышы һәм перспективалары турында фикер алыштылар. Утырышта бу өлкәнең иң кискен мәсьәләләрен вакытында ачыклау һәм тикшерү мөһимлеген билгеләделәр. Инглиз телен укыту гына түгел, монда фәннәрне инглиз телендә укыту да каралган. Менә быелгысы елда ул безнең форумның бер юнәлеше шуның белән аерыла. Соңгы вакытта безнең фәннәрне чит телләрдә укыту ул алга китеп бара. Полилингваль комплекслар төзелә. Республика укучылары ешрак инглиз, немец һәм француз телләрен өйрәнә. Моннан тыш балалар испан, кытай, төрек һәм гарәп телләрендә сайлыйлар. Мәктәпләрдә телләр өйрәтүне үстерү максатыннан министрлык ел сайын юл картасы әзерли. Ул тел өйрәнү буенча төрле чаралар планын үз иченә ала һәм укыту сыйфатын арттыруга юнәлдерелгән. Безнең республикада инглиз телен төп чит тел буларак 350 меңнән артык бала өйрәнә. Икенче чит тел буларак 2500 бала һәм өченче тел буларак 32 бала инглиз телен укый. Һәрбер укытучының һөнәри яктан үсеше ул аның һөнәр эшендәге хезмәттәшләре белән аралашу
аралашудадыр. Шуңа күрә, әгәр дә алар менә шушы һөнәр яктан аралашса икән, алар үзләре укытучы булып һөнәр яктан үсеш алалар. Чит телләрне өйрәнү кысаларында республикада полилингваль белем бирү комплекслары төзелә. 2020 елда Казанда адымнар комплексы ачылды. Проектның максаты балаларга төрле телләр өйрәтеп, аларны татулык рухында тәрбияләү моделен булдыру. Билингваль корпуста без инглиз теле һәм испан теле, шул ук вакытта инглиз телендә без укытабыз кайбер фәннәрне. Полилингваль корпуста инде безнең инглиз теле янында гарәп теле һәм төрек телләре, чит телләр буларак укытыла. Өстәмә буларак балаларга Корея теле, Кытай теле мөмкинчелекләр, өйрәнү мөмкинчелекләре тудырылган. Мондый чараларның төп бурычы булып белем бирүнең сыйфатын күтәрү тора. Шул очракта гына Россия президенты тарафыннан билгеләнгән максатларга ирешү мөмкин. Максатлар җитди. Гомуми белем бирү дәрәҗәсе буенча дөнья күләмендә алдынгылар арасында булу. Моның өчен укытучыларның тәҗрибәсен үстерергә барлык шартлар да тудырылырга тиеш. Чөнки һәр укытучының да телне өйрәтүдә роле бик зур. Татарстан һәм Россия икътисады өчен югары квалификацияле кадрларны ничек әзерләргә? Ярчалы шәһәрендә узган республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы коллегиясендә бу хакта сөйләделәр. Биредә һөнәри белем бирүне үстерүнең актуаль мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Коллегия политехника техникумы предприятияләр өчен кадрлар әзерләү буенча ресурс үзәге базасында узды. Чаллы өчен бу тема стратегик яктан мөһим. Автопромышленниклар шәһәре бик күп белгечләр һәм эшче куллар таләп итә. Белем бирү сыйфаты гына түгел, яшьләр өчен социаль программаларда талантлы студентларга ярдәм итү, профориентация булар барысы да бер элемтәдә эшләргә тиеш дип ассызыклады экспертлар. Ул чакта яхшы белгечләр дә булачак, төрле һөнәри бәйгеләрдә җиңүләр дә тәэмин ителәчәк. Без Ярчалыда кадрлар әзерләү тәҗрибәсе белән таныштык. Безнең клиенткә рәхим итегез! Очрашу политехник клиентының укул өстәханәләре буенча экскурсия белән башланды. Кунакларга фрезерлау станокларын, эртеп ябыштыру һәм әзерләү участокларын күрсәттеләр. Әлеге майданчыкларда металл конструкцияләр җитештерү буенча компетенциядә World Skills халыкара чемпионатында катнашу өчен милли җыелма команданы әзерләү бара. С 2019 года мы получили... 2019 елдан башлап без ресурс үзәге статусына ия. Тиешле матди техник ярдәм алдык, уку корпусын, остаханәләрне ремонтладык, заманча таләпләр буенча җиһазландырдык. Биредә уку барышында студентлар практиканы шәһәрнең зур предприятиеләрендә узалар. Республиканың Мәгариф һәм фән министры сүзләренә караганда, хәзер Татарстан эшче кадрлар әзерләүгә зур игътибар бирә. Политехник үзәктәге лабораторияләрне күргәннән соң мин шаккаттым. Иң беренчедән монда янып торган, менә үзенең эшен сөйгән, яраткан хатын-кызлар эшли. Аңлыйсызмы? Бу минем өчен яңалык. Күп җирдә менә шундый авыр участокларда бәйтегендә хатын-кызлар үзләренең көчен биреп, белемен биреп, кайбер вакытта ирләр эшли алмаган эшләрне дә балаларга өйрәтеп, нәтиҗә алалар. Шуңа күрә бар тик уңышлар гына, исәнлек, саулык һәм матур киләчәк. Коллегия утырышында эш бирүчеләрнең фикерләре дә тыңланачак, базар ихтыяҗлары да исәпкә алыначак дип билгеләп узды Илсур Хидиуллин. Татарстан Республикасында барлыгы 41 ресурс үзәге булдырылды. Барлыгы техник җиһазларга 850 миллион сум акча киткән. 2021 елда тагын 2 ресурс үзәк ачарга планлаштыралар. Шартлар тудырылды, мастерскойлар эшләнелде, лаборатория ачылды. Анда безнең мастерларыбыз эшли һәм алар үзебезнең балаларны укытканнан соң шул ук балалар дөнья күләм таләпләргә стандартларга туры килерлек имтиханнан биреп чыгалар. Алар бездә дә эшли алалар, Россиянең төрле төбәкләрендә, чит илләрдә дә. Иң мөһиме, аларның бездә калып, бездә эшләү кирәк. Безнең максат шул. Подготовка у них к демо-экзамену, где проходят, вот демо-экзамен сдают. И также мы готовимся по компетенции электромонтаж WorldSkills. Демо-имтихан дөнья стандарты таләбе. Әгәр укучылар бердәм дәүләт имтиханын тапшыра икән, демо-имтиханнар да тапшырырга тиеш. Алар ярдәмендә студентлар Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә эш таба алачак. Иң мөһиме, аларның Татарстанда калып, туган җирләрендә эшләүе дип белдерде Илсур Хидиуллин. Бүгенге тамам, киләсе атнада очрашырбыз. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау яңгыраячак. Аларның барысына да имтиханнарны тапшыруда уңышлар һәм көч телибез. Үзегезне саклагыз, сау булыгыз.